أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Инде Аллаһ Тәгаләне ярату дигән темасы булачак бүген җомга вагазыбызда, иншалла. Әлбәттә, без инде Аллаһ Тәгаләне яратабыз, яратырга да тиешбез. Без беренче инде әти-әнине яратабыз, әмма аннан өстәнрәк Аллаһ Тәгаләне ярату. Шушы әти-әнине безгә кем бирде? Аллаһ Тәгалә бирде. Ни өчен без Аллаһ Тәгаләне яратабыз? Иң беренче бит Аллаһ Тәгалә безне бар кылды. Аллаһ Тәгалә безгә тән бирде, җан бирде. Аллаһ Тәгалә безгә гел нимәтләр биреп тора. Яңгырны биреп тора, ризык биреп тора. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән бу дөньяда яшибез. Күктән бер нинди метеорит та төшми. Аллаһ Тәгалә күктән бөтен әйберне саклый бездән. Аллаһ Тәгалә безне җир шарны итеп куйды бөтен шартлар белән бу дөньяда яшә без кешеләр яшәсен өчен. Аллаһ Тәгалә безне ярата. Аллаһ Тәгалә безгә шушы яратып, безгә хайваннарны буйсындырды. Кояшны буйсындырды безгә, айны буйсындырды. Аллаһ Тәгалә кояш белән айны, җирне кеше өчен бар кылды. Хайваннарны инде кеше өчен бар кылды. Без дә Аллаһ Тәгаләне яратырга тиеш. Безнең өстебездә Аллаһ Тәгаләне ярату. Кызганычка каршы, мәктәпләрдә элек өйрәттеләр, Аллаһ юк дип, табигать дип. Кемдер һаман да шушы табигатька ышана, что ул табигать бөтен нәрсәне бар кылды дип. Кемдер әйтә, высший разум бар дип инде. Бер хәзрәт әйтмешли, бер хәзрәткә әйткәннәр, ну я говорит, верю теге высший разумга инде, кемдер әйткән хәзрәткә. Хәзрәт әйткән, син әле моны высший разум гына дип әйттең. Синең килеп чыга Синең сыйфатларың күбрәк шушы высший разумга караганда. Син күрәсең, син ишетәсең, син сизәсең. Ә моны син высший разум гына дип әйттең, бер сыйфат белән генә дип әйттең ди. Ә Аллаһ Тәгаләнең бит высший разум гына түгел, аның 99 исем сыйфаты бар. Һәр нәрсәне күрә, һәр нәрсәне ишетә, һәр нәрсәне белә, бөтен әйберне контрольдә тота. Бөтен нәрсәне Аллаһ бар кылды. Аллаһ Тәгаләнең кулында бөтен көч, кодрәт. Менә Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен, сыйфатларын күп Аллаһ Тәгалә 99, аннан да күбрәк, әмма безгә Аллаһ Тәгалә 99-ны безгә хәбәр итте. И менә без инде Аллаһ Тәгаләне яраткач, ярату безне этәрергә тиеш Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылуга. Аллаһка ышануга һәм аңа гыйбадәт кылуга. Син Аллаһны яратасың икән, намазны без Аллаһны яратып укыйбыз. Да, намаз, может, кемнеңдер укыйсы килми, эш вакыты, кунаклар килгәндер, ял итәсе киләдер. Әмма син Аллаһ Тәгаләне яратып намазын укыйсың. Чит, читкә куясың яраткан эшне, читкән куясың яраткан кешеләрне. Иң беренче син Аллаһны яратасың. Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәт шулай итеп үзебезне итеп була. Менә Аллаһ кушты намаз укырга. Намазны укыйбыз, хәтта без башка нәрсәне яратсак та, әмма и без иң беренче Аллаһны яратабыз. Эштән туктыйбыз, намаз укып алабыз. Чөнки без иң беренче Аллаһны яратабыз. Без әлбәттә Аллаһны яратырга тиеш. Бер хәзрәт сөйли, бер вагазында бер ират килде ди мәчеткә ди Казанда. 52 яшь. Бу инде шөкергә сорарга килде микән, юк микән әйтә алмыйм. Видимо, авыркан, моны инде рак башланган. Әйтә, хәзрәт, зачем меня Аллах наказывает, дип әйтә ди. Мин аңар сорау бирәм, сиңа ничә яшь? 52 яшь ди. Син 52 яшькә хәтле хоть бер тапкыр рәхмәт әйттеме Аллаһка дип әйт, сорыйм ди. Юк ди, әйтмәдем ди. Менә безнең халәтебез шундый. Безгә берәр ни бәла-каза килсә, әйтәбез, шәп, мине Аллаһ наказывал дип, ә башка нимәтләрне күрмибез. Аллаһ Тәгалә бер авырлык килсә, бер нимәтне генә кысып алды. Ә безнең миллион нимәтләр күп Аллаһ Тәгалә биреп тора. Күзең бит күрә, колагың бит ишетә, аягың бит йөри. Синең үз акылың да. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, ул әйтте, өскә карама ди, куып җитә алмыйсың ди. Аска кара ди, гыйбрәт алырсың ди. Менә чтобы бәхетле булсын өчен, Ризаддин бин Фахретдин үзенең китабында яза, бу инде Ризаддин бин Фахретдин Сталин вакытында Россия муфтие була инде. Бер китабында яза, бәхетле буласыбыз килсә икән ди, мескеннар, факирлар, э, аннары авырулар кеше янында арасында яшәгез ди. Бәхетле булырсыз ди. Ә үзеңне бәхетсез итеп санасың килсә ди, байлар арасына кер ди. Байлар арасына керсәң, үзеңне инде син хис итәсең, мин мескен дип. Уйлыйсың, что Аллаһ Тәгалә аңар бирде, миңа бирмәде дип уйлый башлыйсың. Хәтта синең күзең күрә, колагың ишетә, аякларың йөри. Теге бер WhatsApp-та электән инде ул бер шундый видео җибәргәннәр иде. Шундый видео ясаганнар инде. Бер теге затлы машинада теге түбәсез бара, теге бара икән, бик кыйбатлы машинасында бер ир-ат. Тегендә вертолет очып китә. Бу кызыга, эх, миңа бер шундый вертолет булсын иде, ди. Ә моннан рәттән бер теге иске генә иномарка белән бер кеше үтә. И моңар кызыга, эх, миңа бер шундый яхшы иномарка булсын иде, дип. Ә берсе велосипед белән үтеп китә. Эх, миңа бер хотя бы менә шушындый иске иномарка булсын иде, дим инде теге машина. Ә берсе тәпиләп үтеп китә, миңа велосипедка кызыгып китә. Ә берсе инвалид, инвалид на коляскада утыра аяксыз, эх, миңа бер сезнең аякларыгыз дип кызыгып куя. И шуннан ахырында нәтиҗә ясаган, рәхмәт әйтегез, Аллаһка шөкер итегез, ди, булганына шөкер итегез, ди. Әле безнең хотя бы машина булмаса да инде теге кемнәр джип булмаса да, безнең әле барыр ниндидер Жигули булса да дүрт тәгәрмәч бит бар, йөртә бит ул. Джип та йөртә, синең машина да йөртә, әлбәттә, теге комфортта йөртә инде, конечно. Но синең күзең күрә, колагың ишетә, аякларың йөри. Сиңа кем бирде аны? Аллаһ бирде. Шуны шөкер ит, Аллаһка рәхмәт әйт, Аллаһны ярат шушы сәбәпле инде. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Я әйюхәлләзин аману лима тақулуна лима ла тафалун? Кабура мактан индаллахи ан тақулу ма ла тафалун." Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә без Аллаһны яратсагыз, Аллаһны яратсак, изгелектә эндисез икән дие, шушы изгелекне үзегез дә кылыгыз ди. Аллаһ Тәгалә яратмый дие, сүз сөйли, әмма аны кылмый. Мәсәлән, без мәчеткә эндибез кешене, намазга эндибез, без үзебез дә намазын укырга тиеш икән. Аллаһ Тәгалә андый кешене яратмый, үзе эшләми, әмма кешене өнди. Өндәсән, син аны эшлә, аннары өндә дигән сүз. Аннары Аллаһ Тәгаләне ярату күп рухи, күп җан авырулардан профилактика булып тора һәм дава булып тора. Безнең бар кайгыбыз. Менә җан авыртулардан булып тора кайгы. Ягъни менә авырлык килде, бәла каза килде. Рәттән шайтан йөри. Менә син больницага эләктең икән, рәттән постоянно шайтан йөри. И сиңа уйлар китерә постоянно, шайтан уйлар китерә. Кайгы килде сиңа. Шул вакытта моңа дава булып тора Аллаһны искә төшерү икән. Намаз укы, Аллаһ та безгә биш вакыт намаз әле укырга кушмады. Бәла каза килде икән, син намаз укыйсың, синең җанга хоть тынычлык килә. Кешенең бәхетсезлеге нәрсәдән барлыкка килә? Җан тыныч булмау сәбәпле. Ул может даже бик каты авырта, даже рак белән авырта, даже үлем түшәгендә ята. Но ул может бик бәхетле булырга. Чөнки Аллаһны искә төшерә, син Аллаһка кайтасың. Ну, может, наоборот булырга, синең йорт, яхшы йорт бар, яхшы машина бар. Байлыкта яшисең, но күңел тыныч түгел. Банкта синең акчаң бар, янырга мөмкин. Тегендә ракеталар очып йөри, сиңа может анда ракета тияргә, мәсәлән, Украинадан килер, килеп җитәргә. Шуның өчен курка башлыйсың. Акча янырга мөмкин, монда налог, тегендә налог. Күңелең тыныч түгел. Ни сәбәпле? Чөнки син каты дөньяны яратасың. Аллаһны яратмыйсың, дөньяны яратасың. Аллаһны күбрәк яратсаң, күңелеңә тынычлык килер, иншаллаһ. Аннары әгәр кеше аңласа Аллаһның биеклеген, аны иманы куатланачак дигән. Менә җанның тынычлыгы тагын килә, аңласак Аллаһның биеклеген. Потому что бөтен әйбер Аллаһтан тора. Аллаһ Тәгалә дә сиңа авырлык бирүче. Аллаһ Тәгалә дә сине шушы авырлыктан чыгаручы. Без күбрәк таяна, таянабыз даруга, таянабыз врачка. Уйлыйбыз, менә бу врач мине дәвалар дип. Барабыз больницага, мәсәлән, дәвалый алмыйлар. Ни өчен? Чөнки дава, шифа Аллаһның кулында. Врач ул сиңа просто лекарство яза. Син ул лекарствоны эчәсең. Әмма Аллаһ та шушы лекарствога шифа салмаса, шифасы булмый. Да, врачка барырга кирәк, шушы даруны эчәргә кирәк, әмма Аллаһтан дога да сорарга кирәк, шифаны Аллаһтан сорарга кирәк. Шифа врач бирүче түгел, шифа Аллаһ бирүче. Аннары Аллаһны ярату этәрә еш аны искә төшерергә дигән. Ә ул шайтан, шайтанны ерагайта. Менә Аллаһ Тәгаләне ярату этәрә еш Аллаһ Тәгаләне искә төшерергә. Аллаһ Тәгалә безгә иң минимум куйды, көненә 5 тапкыр намаз уку Аллаһны искә төшерү иң минимум. Ул безгә минимум. Аннары сөннәт намазлары, нәфил намазлары, аннары күбрәк Аллаһны искә төшерәбез, зикер, тасбихлар әйтәбез. Ул вакытта безнең күңелебез күбрәк тынычланыр иншалла. Шайтанны куа ул вакытында. Аннары мәхәббәт Аллаһка этәрә изгелекләр кылырга. Без Аллаһны яратабыз икән, Аллаһ кушканны үтә изгелекләр кылыр. Намазны без кызганычка каршы басабыз, намазны укыйбыз. Аллаһ кушканга күрә дә аны шулай кирәк. Әмма аннан өстәнрәк дәрәҗә булып тора Аллаһны яратып, яратып уку намазны. Менә кемнең әле намазга басканы бар Аллаһны яратып? Я Раббым, Алла, син бит миңа шул хәтле күп нимәтләр бирдең. Шул өчен мин сиңа буйсынам, намазга басам, и намазны яратып укый. Намазны көтеп ала. Бер хәзрәт әйтмешли бер вагазында, әгәр дә сезнең балагыз ди, мәсәлән, 18 яшьлек, 20 яшьлекме армия китте икән, бер елмы, ике елмы армиядән хезмәт итеп кайта, и сиңа шалтырата бер атна калгач. Әтием, әнием, мин кайтам дип. Бер атна калгач, шушы хәбәрне ишетү күңелне ничек рәхәт. Көтеп алабыз. Бала кайта, бәлешләр куябыз, может, бәлки ашлар да үткәрәбез. Кочаклап алабыз. Анда менә сөйләшәбез, анда сөйләшү дә безгә рәхәтлек китерә. Хәзрәт әйтә, менә шушылай итеп намазны да көтеп алсак, кылсак, алсак иде. Намазны да шулай итеп укысак иде, яратып Аллаһ Тәгаләне. Безнең күңелебезгә нык каты тынычлык килер иде. Безнең күңелебезгә бәхет килер иде. Чөнки бәхет Аллаһның кулында. Ә бәхетне бирүче ул Аллаһ. Намазда шулай итеп Аллаһны яратып укысак, Аллаһ та безгә рәхәтлек, бәхетлек тә бирер, иншаллаһ. Аннары шәһвәткә иярүне киметә, ягъни Аллаһ Тәгаләне ярату шәһвәтне, шәһвәткә иярүне киметә. Аның начар тәэсиреннән саклана шул вакытында. Әгәр дә кеше үзенең шәһвәтенә бирелеп, хәмер эчә башлый, хатыннар артыннан чаба башлый икән, наркотик артыннан чаба башлый, ул вакытта без беләбез аның нәтиҗәсе нинди нәрсә китерә. Моңар сөйләргә дә юк, аны бит инде теге безгә статистика күрсәтә, күпме наркоманияне арткылы кеше күпме үлә, алкоголизм арткылы кеше күпме үлә, зина арткылы күпме бәла-каза килә, зина кылган арткылы. Миңа шундый случай сөйләгәннәр зина буенча. Теге бер бер кеше инде теге Мәскәүгә киткәндә, ул видимо бик батыр булган инде, бик көчле кеше булган инде. На заработки киткән Мәскәүгә инде. Мәскәүдә эшләгәндә, видимо, бер хатын белән танышкан. Бик матур, бәлки чибәр булгандыр, и бай бер хатын инде. Шун белән йоклаган бу, зина кылып алган инде. Ә бу хатынның, э, хат кемнең хатыны була, моның ире ресторанның хуҗасы була икән. Һәм бандит та була бугай. И шушы кешене табып, аның күкәен кисеп, үзенә тапшыра моны. И бу өенә кайтып, бер атна гына шуннан яши, үлеп китә шуның белән. Даже шундый случайларда миңа менә хәбәр килде, ишетелде. Шуның өчен зинаның теге гөнаһ кылуның аның нәтиҗәсе начар. Бәлки хәзер булмаса да, аннары бар начар нәтиҗәсе чыга. Тагын бер случай искә төште. Аны миңа сөйләгәннәр хаҗда. Бер ир кеше теге инде ял итәргә барган инде бер мунчага. Ну, кызлар белән бергә инде. И күрә, шушы кызларның арасында аның кызы килә. Тегесе аптырый. Мин аны ашатам, эчертәм, ул монда килде ди теге, ну күрәсең, зина кылырга килгән инде. Бер галим әйткән, зина буенча теге. Зина ди кылу ди, ул әҗәт ди. Әҗәтне кайтарасы була ди барыбер ди аны ди. Әҗәтне кайтарасы була ди үзеңнең семья белән ди. Яисә хатының белән синең зина кылачаклар ди. Яисә берәйне кызың белән сине зина кылачаклар ди. Безгә ул ошаячакмы? Юк, ошамый. Барыбер гөнаһның аның кире ягы бар. Бер яктан аны тәмле бу дөньяда, әмма аның кире ягы бар. Ул аны кайгы хәсрәтләр китерәчәк. Субханакаллаһ бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين ومراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات على خير منك والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزدكم واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.